Автомат, пистолет, пулеметлар. Экскурсия вакытында малайларны әлеге кораллар яныннан алып та китеп булмый. Һәрберсен тотып, басып, хәтта атып карыйсылары килә. Безгә күп пистолетлар, пулеметлар күрсәтәләр. Миңа менә бу пистолет, пулемет ошады. Мин аны тотканда шын солдат итеп хис итәм. Миңа ошады бу пистолет, ул кичкенә кебек, но авыр. Басып карадыңмы? Әйе. Вот перед вами это зеленое чудо, называется 82-миллиметровый миномет. Ул ничә килограмм авырлыкта, оннан ничә кеше ата, астындагы тәлинкәсе нигә кирәк? Балалардан 1000 сорау ява. Аларның һәммәсенә Росгвардия егетләре җавап бирә. Укытучылары яшерми, монда килеп, ватанны саклаучылар белән танышалар. Егет кеше булып, нык булып, горур булып, үзенең иле белән горурланып, безне якларга, сакларга әзер булып үссеннәр яшьтән үк. Бу өлкәдә балаларны кызыксындырган тагын бер тармак хәрби киемнәр. Менә монысы мисал өчен тауларда, урманнарда киелә. Монысы снайперныкы, менә монысы һәм миндәгесе. Төрле биналарны штурмлаганда кия торган форма. Нигездә ул ядрә үткәрми торган калкан, жилет һәм каскадан гыйбарәт. Укучылар да барысында киеп карарга ашыга. Голос другой? Не, такой же. Думаешь? Да. Ты думаешь, что это голос, что ли, меняет? Менің өзімді армияға барып служить итеп кайтасы килә. Мондагы техникаларны, коралларны карагач, менің байда барасы килә, хәзер тагын да күбрәк барасы килә башлады. Гаиләне сакларга, республиканы сакларга. Кырда калсалар хәрбиләр ничек ашарга пешерә, көндәлек хезмәтләре нидән гыйбарәт? Шулай туган илне саклауның нинди дәрәҗәле һөнәр икәнен балалар яшьтән үк белсен иде, ди хәрбиләр. Монда чараларны еш уздырабыз, чөнки балалар ватанны сакларга, армиядә хезмәт итәргә теләп үсәргә тиеш. Бу егетләр ватанны саклаучылар көнендә генә түгел, ел әйләнәсе батыр булып калырга тели. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.